Хәйрле акшамлар, исән саулармысыз, хөрмәтле тамашачылар. Узган дәресебездә без Алтын Урда салтанаты турында сөйләшә башлаган идек. Ул нинди дәүләт, ул нинди зыян салган күрше тирәсенә, әллә салмаганмы? Шул турда бераз сөйләшеп алдык. Инде Алтын Урда вакытындагы көнкүреш, мөхит, әйләнә-тирә турында кичкенә генә бер сөйләшү булып алыр. Чынлап та Алтын Урда ул шундый куркыныч дәүләт булып, бары тик күрше тирәләрне талап, кеше хисабына, таланган мал хисабына яши торган салтанатмы, ягъни империямы булган. Әллә ул урта гасырларда bütün халыкларга хас булган, bütün дәүләтләргә хас булган тормыш кичергәнме? Узган дәрестә без шул турда сөйләшә башлаган идек. Әлбәттә, Алтын Урда үз чорының бер типик дәүләте. Әмма ләкин безнең ата-бабаларыбыз Алтын Урда чорында шит җирләрне яулап алып талау белән шөгыльләнгәннәр дигән сүз ул дошманнар сүз әлбәттә. Алтын Урда чорында чәчәк аткан тормыш. Манаралар, мәчетләр, сарайлар җиткерелгән, ханакәләр торгызылган, мал-туар күрсәтелгән чиксез далаларда, шәһәрләр калкып чыккан, тимерчелек, җәүһәрчелек чәчәк аткан. Техника үзенә күрә ул заманда. Һәм әлбәттә сәнгать чәчәк аткан. Алтын Урдадан калган безнең мирасыбыз, шәһәр мирасларыбыз сирәк. Башка сугышлардагы кебек, шәһәрне яулап алып кына безнең дошманнарыбыз канагат булып калмаганнар. Шәһәрне төбенә кадәр җимергәннәр. Халкын берәмтекләп кырганнар. Шуңа күрә бүгенге көндә Алтын Урда шәһәрләренең урыннары гына калган. Алтын дигән сүздән туфракларда күмелеп калган алтын әйберләр генә яшеренеп, талаучылардан яшеренеп калган әйберләр генә сакланган. Һәм шул яшеренеп, кашып калган әйберләр белән генә дә без горурлана алабыз. Мин сезгә үткән дәресләрнең берсендә Кубрат хан хәзинәсе турында китап күрсәткән идем. Моннан бик күп еллар, 7 гасыр, 8 гасыр әүвәл булган җәүһәрләр табылды, һәм алар безнең мирасыбыз. Әмма хәзер мин сезгә Федоров Давыдов дигән рус галименең «Искусство кочевников Золотой Орды» дигән китабын күрсәтәм. Узган дәресебездә мин Гумилев һәм Худяков кебек бөек рус тарихчылары турында сөйләгән идем инде. Менә Федоров Давыдов та шундый тарихчыларның берсе. Ул менә шушы китапка Алтын Урдада яшәгән күчмә халыкларның һәм Алтын Урдадагы утрак тормышлы халыкларның сәнгатен берәмтекләп, чүлмәк ватыкларыннан үзелеп төшкән алкалардан җыеп, шушындый җәүһәр бер китап әзерләгән. Бу безнең мирасыбыз. Менә багыгыз сез менә монда шәһәр төзелешенең детальләрен. Күрәсезме, монда төсләп эшләнгән гаҗәп дәрәҗәдә гүзәл капка, тәрәзә кашагалары. Яки манараларның, шәһәрнең, биналарның төпләре бирдә сакланган. Әйтик, менә монда нинди гүзәл бер чүлмәк. Гасырларда ватылмыйча җир астында сакланып калган. Яки менә инде бүтән дөнья сәнгатьчеләрен, сәнгать белгечләрен шаккатырган менә бу җанвар стиле, җанвар ысулында эшләнгән бизәнү әйберләре. Кылыч саплары, аеллар, хатын-кызларның чәчләренә, якага тага торган, яка чылбыры, чия чылбырлары, муенсалар һәм башкалар.
Менә нинди бүйек культурага ия булган Алтын Урда. Әле бу гына түгел. Һаман да Алтын Урда җирләрендә казыну эшләре алып барыла. Һәм безнең татар галимнәре дә кадари хәл бу эштә үз эшләрен кертәләр. Хәтерем ялгышмаса, мин үткән дәресләребездә әйтеп тә киткән идем. Безнең тарихчыларыбыз җитди тарихчылар, татар тарихчылары. Һәм Болгар, һәм Алтын Урда, һәм Казан чоры мәсьәләсендә алар бик күп хезмәтләр яздылар. Менә бу Алтын Урдага караганны мин аерып әйтәм, безнең бүйек тарихчыбыз. Бүйек тарихчыбыз дип мин кабатлап әйтәм. Равил Фәхретдиннең хезмәте бик зур. Алтын Урданы турында хакыйкатьне торгызуда бик күп эш башкарды. Һәм без Федоров Давыдов исемле рус тарихчысына да шушы китабы өчен мәңге рәхмәтле булырга тиешбез. Инде шушы бизәнү әйберләре, әйтик, архитектура, мәчет, сарайлар салуда дан казанган бу безнең бабаларыбызның хезмәтен белән үстән генә таныштык. Ә менә әдәбият өлкәсендә Алтын Урда нишләде икән? Кылыч кына айкап җөрмәгәннәрдер шәт. Һәм бу очракта да без рәхәтләндереп, олы бер канәгатьләнү белән Кулгали исемен атыйбыз. Кулгалине без беренче шагыйрь дибез. Бу шартлы рәвештә әлбәттә. 1212 елда ул үзенең үлмәс Юсуф белән Зөләйха кыссасын яза. Юсуф Кыссаи Юсуфын яза. Моннан ничә йөз ел, 700 еллар әүвәл, оннан да артык. Бу безнең горурлыгыбыз, әлбәттә. Кем шагыйре? Кулгали. Булгарда яшәгән, Алтын Урда чорында килеп җитә күпер булган шагыйрьләребезнең берсе. Ondan alda da şairler күп булган. Әйтик, Сөләйман Суари ondan alda язган шагыйрьләрдән. Ә инде Алтын Урда чорына якынлашканда без Сәйф сарайыны искә алырга тиешбез, горурлыгыбыз. Бу инде Камышлыда туган шагыйрыбыз Алтын Урда. Камышлы кайда? Камышлы Идел буенда. Бүгенге Самара өлкәсендә. Алтын Урда җирләрендә бүгенге көндә дә татар авыллары утыра. Bütün Алтын Урда туфракларында бүген саф татарча утыра торган авыллар, сөйләшә торган авыллар бар. Кемнең мирасы? Әлбәттә инде Алтын Урда мирасчылары. Менә Сәйф сарайы шул Камышлы дигән шәһәрчектә авылда туа. Һәм Алтын Урдага сарайга барып шагыйрь була, галим була. Һәм язмыш аны Мисырга кадәр алып китә. Ул шунда вафат була. Алтын Урда вакытындагы тел нинди тел булган дигән сорауга кыска гына җавап бирергә кирәктер бәлки. Менә без татар телен башка телләр белән чагыштырабыз. Рус телен яхшы беләбез, шуңа күрә чагыштыра алабыз. Әлбәттә, рус теле бай тел. Бүгенге көндә кайберәүләр татар телен бераз кимсетебрәк, безнең тел ярлы бит дип әйтәләр. Бу әлбәттә бер карашта гына шулай. Безнең телебез шигырь теле, татар теле Алтын Урда чорында мөкәммәллеккә, камиллеккә ирешкән тел була инде. Шул телдә безнең күпме әсәрләребез бар. Аларны өйрәнергә кирәк. Һәм ул безнең тел генә түгел, Алтын Урда теле bütün төрки халык, bütün түрк халыклары арасында аралашу теле, әдәбият теле, дәүләт теле булган. Шуңа күрә һәм әдәбият, һәм техника, һәм архитектура сәнгате буенча да без Алтын Урданың варислары. Менә шушы хикәяләрдән соң тагын мин бер шәхес турында сөйләмәкче булам сезгә, хөрмәтле тамашачылар. Бейбарыс хикәясе. Бейбарыс 1223 елда туа, Идел буенда туа, безнең борынгы җиребездә туа.
Bu Beybarыс нәрсә белән мәшһүрсең? Ул Большая советская энциклопедияга да кергән аның шәхсе. Һәм аның батырлыклары турында да, аның кем икәнлеге, аның бөек кеше икәнлеге турында руслар да язып чыкты бу турда. Ул бит безнең борынгы бабабыз. Ул мәмлүкләр янына барып, Гарәбстанга барып, әйтик Мисырга барып, анда падишаһ була. Моннан кул итеп алып кителгән ханзадә буларак, тегендә яңадан падишаһ була. Һәм тәре походларына каршы, һәм монгол походларына каршы бик бөек батырлыклар күрсәтә. Европадан мөселманнарга каршы килгән тәре походына юлын кисүче безнең борынгы бабабыз Бейбарыс. Монголстаннан килеп, аларның тормышын, аларның шәһәрләрен җимерергә теләгән бөек гаскәргә аркылы киртә куючы, иннек куючы, шлагбаум куючы безнең борынгы бабабыз Бейбарыс. Идел буенда туып үскән түрә углы. Күптән түгел генә сез Бейбарыс дигән фильм карадыгыз телевидениедә. Һәм Бейбарысны инде безнеке диделәр башка халыклар. Чөнки яхшы фильм эшләделәр. Аның маҗаралары турында без соңга калдык. Үзебезнең ата-бабабызны күрсәтергә без соңга калдык. Хәзер инде алар фильм төшерделәр, ул кыргыз, казак халкының милли герое булып китсен, алар да хукуклы. Алар да ул безнең Бейбарыска, безнең атабыз, бабабыз дияргә хукуклы, әлбәттә. Җиракта ук яшәсәләр дә, әйтик казак далаларында, кыргыз тауларында яшәсәләр дә. Чөнки без бер тамырдан, ләкин бит ул Идел буе каһарман. Идел буенда туып үскән Бейбарыс. Исеме дә ук бит Барс исеме безнең бит тарихтан тарихка күчә. Казан ханлыгы чорында да барсларны без бик яхшы беләбез. Һәм бүгенге көндә инде Акбарс дигән безнең футбол командабызда, банкыбызда бар. Ягъни исем дә хәтта саклана килә бүгенге көнгә кадәр. Кызганыч ки, безнең кино төшерүче кардәшләребез нинди зур film için материалны кулыннан ышкындырды. Бәлки әле соң түгелдер. Телевидение хезмәткәрләре, кино хезмәткәрләре, язучылар, сценаристлар. Бәлки безгә дә андый фильмны эшләргә вакыттыр. Киләсе дәрескә хәтле сау булыгыз.